Allahu Ekber, Allahu Ekber. Biz bugungi kunda Tuman Novgorod өлкәсенең Уразовка авылында ифтар мәҗлисендә bu iftar мәҗлисен безнең якташыбыз хәзерге вакытта күренекле мәгърифәтчесе дип әйтергә мөмкинлегебез бар. Чөнки безнең яктан чыккан Рифат Ахмад улы Фаттахов тарафыннан үткәрелә торган ифтар мәҗлисендә шаһид булып торабыз. Бүгенге мәҗлеснең менә шундый очрашуның шундый изге айда очрашу тирән символик мәгънәгә ия. Чөнки бер яктан дин, икенче яктан җир ул үрелеп бару бик табигый. Татар халкын элек-электән шундый ике зур бөек фактор саклап калган: дин һәм җир.